Эфирда Татарстан хәбәрләре программасы, студияда Фәнис Камал, хәерле кич. Тасырның 100 еллыгы уңайыннан тарихның бу көнендәге мөһим вакыйгаларыннан башлыйбыз. 1996 елның 21 февралендә Кол Шәриф мәчете нигезенә истәлек ташы салына. Гыйбадәтханәне торгызу турындагы карар 1995 елда кабул ителә. Проектлар конкурсында Казан архитекторлары җиңеп чыкты. Бу көнне 2013 елның февралендә Татарстан җитәкчелегенә республика дәүләт гимны сүзләрен тәкъдим итәләр. Моңа кадәр Рөстәм Яхин иҗат иткән көйгенә яңгыр иде. Текст конкурсына махсус комиссия 185 гариза кабул итә. Татарстаннан гына түгел, Мәскәү, Түбән Новгород, Чиләбе һәм Оренбургтан. Нәтиҗәдә гимнның сүзләренә нигез итеп Рамазан Байтимиров шигыре сайланды. Рус вариантын шагыйрь Филипп Пираев иҗат итә. Biz исә көн вакыйгаларына әйләнеп кайтабыз. Бүген безнең программада Җинаять эшләре кими, гражданнар эшләре арта. Ничек объектив караганнар эшләрне шулай объектив карыйлар. Россиядагы суд системасы реформасы Татарстан мәхкәмәләренә ничек йогынты ясаган? Айза Шаймардан. Масса күләм спорт, сәламәт яшәү рәвеше һәм балалар арасында физик тәрбияне ничек итеп киң җәелдергән? Сегодня в республике действует более 11 тысяч спортивных объектов. Тольяттида узган җыелыш турында Илдар Сафиуллин. Имин һәм сыйфатлы юллар. Подземный переход һәм развязкалар булсын. Быел Татарстанда биек җиңү исеме белән аталган күпме урам төпләндереләчәк. Шулпан Касыймова санады. Ул халыкның төп байлыгы, аның үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге. Телне ничек сакларга мөмкинлеген Александр Тфулина күрде. Алиментларны түләтүдә судлар эшләрен көчәйтергә тиеш. Бу хакта бүген Рөстәм Миннеханов чираттан тыш судьялар конференциясендә әйтте. Бу очрашуда узган елга нәтиҗә ясадылар. Хәзер мәхкәмәләрдә җинаять эшләренең 4% кимү күзәтелә. Ләкин ришвәт бирү буенча материаллар 2,5 тапкырга арткан. Россиядәге суд реформасы Татарстанга ничек йогынты ясаганын Айза Шаймарданов өйрәнде. Узган ел Татарстан судьялары яңа шартларда Россия суд системасы реформасы кысаларында эшли башлады. Айрым алганда узган елның күзендә апелляция һәм кассация судлары оеша. Апелляция шикаят итү суды Түбән Новгородта, кассация мәхкәмәсе Самарада. Шул рәвешле Татарстандагы суд карарларын шикаят итү инде башка төбәкләрдә карала башлады. Әлеге реформа суд системасын тагында мөстәкыйльрәк итү өчен эшләнде. Шулай да Татарстандагы мәхкәмә эшенә бу зур йогынты ясамаган. Минем әйтәсе килә, күп үзенчәлекләр юк. Ничек ничек эшләгән безнең судлар, район судлары, югары суд. Ничек объектив караганнар эшләрне шулай объектив карыйлар. Апелляция саннары артмадымы, кассация саннары артмадымы? Юк. Узган ел Татарстан судларында каралган эшләр 4,5% арткан, гражданнар эше күбәйгән, җинаять эшләре 4% кими, шул ук вакытта ришвәт бирүләр 2,5 тапкырга, экстремизм юнәлеше 1,5 арткан. Татарстан югары суды рәисе кайбер судьялардан канәгать булмавын да әйтте. Югары судка мөрәҗәгать итүчеләр кимүе күзәтелсә дә 2019 елны анализлаганнан соң бер нәтиҗәгә килдек. Кайбер судьяларның һәм аппарат хезмәткәрләренең профессионаллык дәрәҗәсе аерым сораулар уята. 2019 елда судьяларга зур шау-шу уяткан вакыйгаларга нокта куярга туры килде. 5 ел элек 19 кешенең гомерен өзгән Адмирал Сәүдә үзәге янгыны өчен 11 кешене хөкем иттеләр. Иң зур срок 13 ел. Бинаны арендалаучыга бирелде. Оешкан 2 җинаятьчел төркемне хөкем иттеләр. Новотатарскийның елга портында эшмәкәрләргә басым ясау ачыкланды. Ә Суконовский егетләренең Алтын Сәүдә үзәге һәм базарда тәртипсезлек кылганы дәлилләнде. Тагын бер катлаулы вакыйга Чад Республикасыннан укырга килгән КФУ студентын үтерү эшенә нокта куелды. 2 егетне 24 елга рәшәткә артына озаттылар. В ваших руках закон. Рөстәм Миннеханов мәхкәмә эшен уңай бәяле. Илкүләм проектта куелган бурычларны үтәр өчен гаиләләрдәге проблемаларга, алимент түләмәүчеләр эшенә игътибарны арттырырга кушты. В своем послании президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин отметил, что сбережение и приумножение народа России является высшим национальным приоритетом. Безусловно, материальная составляющая имеет большое значение в воспитании детей, особенно в неполных семьях.
Ахырдан иң яхшы хөкемдарларны бүләкләделәр. Суд системасы үсешенә зур өлеш керткәннәре өчен югары суд рәисе урынбасары Максим Беляев, Мөслимнән Ирдул Билалов, Арчадан Гөлназ Вәлиевалар тырышлык өчен билгесе белән бүләкләнде. Айза Шаймарданов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан хөкүмәтендә үзгәрешләр республиканың икътисад министры итеп Мидхәт Шаһиәхмәтов билгеләнде. Бу хакта бүген иртән Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов белдерде. Моңа кадәр Мидхәт Шаһиәхмәтов республиканың үзәк сайлау комиссиясе рәисе булып эшләде. 2010-2014 елларда икътисад министрлыгын җитәкләде. Элеккеге министр Фәрит Габдулганиев исә үз эшен Татарстан президентының инвестиция буенча ярдәмчесе булып дәвам итәчәк. Сәнәгать предприятиеләре экологиягә зыян салмаска социаль яктан җаваплы булырга тиеш. Бүген парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Түбән Камада район сессиясендә шулай дип белдерде. Хәл итәсе мәсьәләләр әле күп. Авыл юлларын төзекләндерү, шәһәрдә җәмәгать транспортына реформа уздыру, яңа бассейн да кирәк әле. Нәрсә борчый һәм ничек эш итәсе бу хакта тулырак Фәйрүзә Мәҗитова. Түбән Каманың Татар дәүләт драма театры бу, ул Туфан Миңнуллин исемен йөртә. Файда аның сыны. Узган ел 30 елы юбилее уңайыннан бина төзекләндерелгән. Тамаша заллары, остаханәләр җиһазландырылган. Театр яңарган 50 метрлы бассейн да кирәк әле. Аның төзелешенә акча бүлү мәсьәләсен хуплауны сессиядә мэр Айдар Метшин сорый. Экологиягә ул аерым туктала. Росприроднадзор идарәсенең Түбән Камадагы махсус бүлеген булдыруга ирештек. Узган елга тагын бер нәтиҗә ул Түбән Кама сәнәгать үзәгенең санитар экологик зоналарын булдыру. Нефть гиганты Татнефть кебек Түбән Каманың сәнәгать предприятиеләре экологияны саклау буенча җаваплы булырга тиеш ди Фәрит Мөхәммәтшин. Шәһәрнең җәмәгать транспортына реформа кирәк. Иртә кич автобуслар тулы, пассажирлар 30 минут автобус көтәргә мәҗбүр, ә авылда юллар юк. Тагын бер актуаль проблема – кадрлар кытлыгы. Вопросы здравоохранения требуют особой заботы. Это становится вопросом, по которому обращения в органы государственной власти растут. Мы понимаем, почему. Не хватает врачей узких специальностей. Бу проблеманы парламент рәисе Максатчан уку программасы аша хәл итәргә тәкъдим итә. Район социаль-икътисади күрсәткечләр буенча республикада 6нчы баскычка күтәрелгән. Бу үсешне тәэмин итүче уңганнарга Фәрит Мөхәммәтшин дәүләт бүләге тапшырды. Шулай да игътибарның иң олысы бүген ветераннарга. Алар җиңүнең 75 еллыгы медальләрен ала. Фәйрүзә Мәҗитова, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Татарстан югары суды Тукай районындагы Подсолнухи һәм Рябинка бистәсендә яшәүче күп балалы гаиләләрне яклап чыкты. Исегезгә төшерәбез, 7 ел элек Тукай районы хакимияте аларга җир участогы бүлеп биргән иде. Бернинди коммуникациясез ап-ачык кырда. Нәтиҗәдә Подсолнухи халкы белән җирле түрәләр арасында судлашу башланды. Ни рәвешле Подсолнухи судта җиңеп чыкты. Бу хакта киләсе материалда. Суд карарыннан соң Подсолнухи халкы бер-берсен алкышларга тотынды. Юкка түгел, 7 ел көрәшү нәтиҗәсе бу. Безне ниһаять ишеттеләр. Безнең йөрүләребез бушка китмәде. Тукай районының Подсолнухи бистәсе күп балалы гаиләләргә район хакимияте җир бүлеп бирә. Ап-ачык кырда, суда, газда, электр энергиясе да булмый. Ярдәм сорагач, акча булмауга сылтыйлар. Снег идет, метель, дороги заметают. Детей берем с собой. Мы машину откапываем, дети сидят в машине, так вот добираемся до садика, до работы, и так ежедневно. Район хакимиятеннән ярдәм күрмәгәч, Подсолнухи халкы судаша үз хокукларын даулый башлый. Узган елның июнендә мәхкәмә эше башлана. 4 ай дәвамында бистәгә җирле түрәләрнең коммуникацияләр кертергә тиешме, юкмы икәнлеген тикшерәләр һәм гади халык җиңеп чыга. Шуннан соң Тукай районы хакимияте әлеге карар белән килешмичә, аны Татарстан югары судында шикаят итәргә була. Бу утырышка Подсолнухидан бер юлы 30 гаилә килде. Решение Тукай район суда оставлено в силе. Тукай районы суды карары үз көчендә калды. Җирле хакимият вәкиле законда булмаган әйберләр белән аклана. Алар транспорт җибәрергә тиеш. Зур бәхәсләрдән соң узган ел Тукай районы хакимияте Подсолнухи бистәсе буенча эш башлый, анысы су, газ кертү проектына тотыналар, юлга техника бирәләр. Бу эшләр дәвам итәчәк дип ышандырдылар безгә. Сейчас там сообщение есть. Автобус инде йөри, юл төзү буенча проект әзерлибез. Бер юлы барсында эшли алмыйбыз. Әкренләп ахырына кадәр җиткерербез. Юл булса барда булалар булса. Садикта булыр, мәктәптә булыр, газда булыр, суда булыр, шундый ышаныч белән кайтабыз. Бистә халкы беренче эш итеп электр энергиясе һәм газ кертүләрен сорый. Айза Шаймарданов, Ленар Гыниятуллин, Гадел Миндебаев, Яңа Гасыр каналы.
Татарстанда исемнәре Бөек Ватан сугышы белән бәйле 80 урамны төзекләндерәләр. Җиңү урамнары дип аталган проект имин һәм сыйфатлы юллар илкүләм проектына кергән. Татарстан аңа иң беренче булып кушыла. Урам исемнәре аша геройлар истәлеген бүгін Чулпан Касымова да яңартты. Суга батмасы өчен сикерергә, машина пычрак шәшәретмәсен дисәң, урап үтәргә кирәк. Сәбәп көннәрдән җылы торганда гына түгел, ә юлларның таушалган булуында да. Здесь нужен ремонт. Монда ремонт кирәк. Карагыз әле, машиналар үтеп баручыларга сиптердеп китә. Менә бу урында һәр вакыт күлләвек барлыкка килә, кирип тә, чыгып та булмый. Җиңү урамнары проекты буенча быел республикада 28 урам программага кертелгән. Бөек җиңүнең 75 еллыгы уңайнан быел Казанда Җиңү проспекты һәм Рихард Зорге урамнары төзекләндереләчәк. Күргәнебезчә, биредә тротуарлар таушылган, юлларда чыкырлар хасил булган. Узган ел башкалада шундый 8 урам төзекләндерелә. Булар Симонов, Карбышев һәм Чуйков урамнары. Шаллыда Муса Җәлил проспектына зур игътибар биреләчәк. Биредә юлга асфальт түшәячәкләр. Утobusты остановка, җиргә пешеход менә монда автомашиналар бик каты җирмәсеннәр. Авариялар тоже часто бывает. Памятникларын карарга кирәк, яхшылап, лампочкалар янып торсын көне-төне. Бу Бөгелмәнең Советлар Союзы герое Николай Синтиков урамы. 1943 елда ул үзен дошман танкы белән бергә шартлата. Биредә яшәүчеләрне дә юллар мәсьәләсе борчый. Әмма тиздән ул шишеләчәк. Синтиков һәм Жуков урамнары да төзекләндереләчәк. Привести в порядок дорогу. Әгәр дә юл белән бергә һәйкәлне дә төзекләндерсәләр, авыл халкы бик шат булыр иде. Әгерҗидә Гайнуллин һәм Шәмсетдинов урамнары проектка кертелгән. Алар яңа микрорайонда урнашканга юллар салу иң мөһим мәсьәлә. Беренче чиратта безнең пока щебеночный песчаный смесь дип атала инде. Шуның белән эшләнәчәк. Алдагы елларда инде соңыннан Аллаһы бирсә, аның өстеннән инде асфальт төшәү ягында карарбыз. Ремонт башланыр алдыннан һәр урамны аерым карыячаклар. Кайда асфальт, кайда юл билгеләре, кайдадыр тротуар җәю. Улицы Победы. Җиңү урамнары проекты инде узган ел башланып китте. Татарстанда 54 урам төзекләндерелде инде. Алардагы эшләр халыкның теләген һәм юлларның гомуми торышын исәпкә алып планга кертелә. Җиңү урамнары проектына кергән урамнар барысы да ел ахырына кадәр төзекләндерелеп бетәргә тиеш. Чулпан Касымова, Филүзә Хәмидуллина, Ишат Аюпов, Рәмзил Гарипов, Ирек Хәбибуллин, Рамил Закиев, Яңа гасыр каналы. Рәхмәтне әйтеп өлгерергә кирәк. Татарстан ни рәвешле ветераннарына бөек җиңүнең 75 еллыгы белән котларга әзерләнә. Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасында укыгыз. Татарстанда авыр җинаятләр кылырга әзерләнгән, шул исәптән Сириягә барып, халыкара террорчылык оешмасына керергә ниятләгән 3 кешене тоткарлаганнар. Бу хакта Федераль иминлек хезмәтенең республика буенча идарәсеннән хәбәр итәләр. Алар барысы да Ат-Такфир Валь-Хиджра төркеменнән әлеге оешманың эшчәнлеге безнең илдә тыелган. Тикшерү барышында җиһадчыларның җитәкчесе һәм тарафдарлары өендә 5 дәнә салкын корал, электрошокер, электрон мәгълүмат чыганаклары, дини эчтәлектәге китаплар тапканнар. Тоткарланучыларга карата җинаять ачылган, алар экстремизмга өндәүче эшчәнлек алып баруда гаепләнә. Мәскәүдә Россиянең ел инженеры ачыкланды. Әлеге конкурста төрле оешмалардан килгән инженерлар көч сынаша. Бүләкләнүчләр арасында быел да ТГК-16 энергетика предприятиесе вәкилләре бар. Ел инженеры Бөтен Россия конкурсында 45 номинация. Бөтен илдән җыелган иң яхшы белгечләр монда үзләрен сыный. Быел конкурсның юбилее ул 20-нче тапкыр үткәрелә. Что касается Татарстана, сильные ребята. Татарстанга килгәндә сезнең егетләрегез көчле, сизелеп тора, инновация өлкәсендә аларның төпле белеме бар. Барысында котлыйм. Татарстаннан килгән белгечләрнең тәҗрибәсе дә саллы. ТГК-16 предприятиесе инженерлары тәкъдим иткән проектлар республика заводларында энергия белән тәэмин итүнең ышанычлылыгын арттыра. Работа в ТГК-16 помогла приобрести... ТГК-16 оешмасында эшләү миңа яңа белемнәр, эш һәм тормыш тәҗрибәсе тупларга мөмкинлек бирде. Алга таба да монда нәтиҗәле эшләргә җыенам. Айдар Мөхәммәтҗанов белән бергә ТГК-16 предприятиесеннән тагын 6 белгеч конкурста лауреат булды. Беренче тур нәтиҗәсе буенча Вадим Зубов белән Ленар Ямгуров Россиянең оста инженеры исеме алды. Яшь лауреатлар булып Кирилл Киреев, Рәфик Рәхмәтуллин һәм Татьяна Корнеева танылды. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Масса күләм спорт, сәламәт яшәү рәвеше һәм балалар арасында физик тәрбияне ничек итеп киң җәелдергән. Сегодня в республике действует более 11 тысяч спортивных объектов. Тольяттида узган җыелыш турында Илдар Сафиуллин. Ул халыкның төп байлыгы, аның үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге. Телне ничек
сокларга мөмкинлеген Люциана Цфулина күрде. Масы күләм спорт, сәлемет яшәү рәвеше балалар арасында физик тәрбияне ничек итеп киң җәелдерергә. Бүген Тольяттида әлеге темага багышланган утырыш үтте. Шара Россия президентының Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров җитәкчелегендә узды. Рөстәм Миннеханов анда спорт резервын устру системасы буенча чыгыш ясый. Татарстан президенты фикеренчә, республиканың социаль-икътисади үсешендә спорт өстенлекле юнәлешләренең берсе. Ел саен республикада халыкара дәрәҗәдәге дистәләгән спорт чарасы оештырыла. 50%-ка якын Татарстанлы даими рәвештә спортта шөгыльләнә. Бу 1,7 миллион кеше дигән сүз. Россия президенты указы нигезендә бу күрсәткеч 2024 елда 2 миллионга җитәргә тиеш ди Рөстәм Миннеханов. В республике за последние годы спортивная инфраструктура. Сегодня в республике действует более 11 тысяч спортивных объектов. В их числе 235 плавательных бассейнов, 48 ледовых арен и 2000 спортивных залов. ЮНЕСКО әлеге чарада катнашучыларның иҗатын мәдәни мирас дип атый. Татарстанга халыкара дәрәҗәдәге чараларны үткәрүдә йөкле. Сүзебез эшләүче яшьләрнең "Наше время безнең заман" фестивале турында октябрьдә узачак чарага бүген үк әзерлек башланды. Актив яшьләр бергә җыелып төрле өлкә белгечләре белән аралашачак. 3 көн дәвамында режиссер, артист һәм бизнес-тренерлар мастер-класслар үткәрә, алдагы ел җиңүчеләре һәм гран-при ияләре дә катнаша. Быелгы фестивальдә безнең заман каһарманнары номинациясе дә өстәлгән. Без сомнения, можно сказать, уже они являются национальным достоянием. Быел 80-га якын оешмада эшләүче профессионаллар килә. Милләтнең горурлыгы ди алабыз аларны. Полиция хезмәткәрләренең биюен алыйк. Таң калырлык бит. Кубань хорыннан бер дә калышмыйлар. Бүген җир шарында халыкара туган тел көне билгеләп үтелә. Белгечләр фикеренчә, тел аны 70%-тан азрак бала өйрәнсә, бетә. Бу уңайдан Фәрит Мөхәммәтшин туган теленең никадәр әһәмиятле икәнен искәртеп үтә. Үз котлавында ул һәр халык милли бердәмлеген бары тик үзенчәлекле мәдәниятеннән һәм теленнән рухи көч алып яшәгәндә генә саклап кала алачак ди. Шушы истәлекле көнне мин барыгызга да бер-берегезгә карата игътибарлырак һәм ихтирамлырак булуыгызны телим. Башка халыкларның рухи традицияләрен һәм гореф-гадәтләрен хөрмәт итегез, ана телегездә күбрәк языгыз һәм сөйләшегез. Аны яратыгыз һәм аның сафлыгын саклагыз диле Фәрит Мөхәммәтшин котлавында. Дуслар җыелган җирдә бүген Казанда Дуслык җире халыкара фестиваленең гала концерты узды. Анда Татарстан районнарыннан 200 кеше катнаша. Күрше Удмуртиядә килүчеләр бар, монда төрле милләт вәкилләре бер сәхнәдә чыгыш ясый. Балалар һәм яшүсмерләр җыр, бию, милли уен коралларында уйнау, нәфис сүз сөйләүдә осталыкларын күрсәтә. Конкурсның максаты исә Татарстанда яшәүче халыкларның гореф-гадәтләрен саклап калуына түгел, киләчәк буында милли традицияләргә карата кызыксыну уяту ди чараны оештыручылар. 95% инде ул үзебезнең татар телендә чыгыш ясыйлар, хәтта башка милләт балалары да татарча биюләр җырлыйлар. Менә Абхазия биюләрен, Крым татарлары биюләрен күрсәттеләр, бөтен илләрнең биюләрен күрсәттеләр безгә бик матур итеп. Зарланырга яратабыз. Балаларыбыз телебезне белми, мәдәниятебезне, тарихыбызны белмибез дип. Менә шушы фестиваль, менә шушы сорауга җавап үзебезнең рухи мирасыбызның иң күркәм үрнәкләрен, татар халык иҗатын менә шулар сәхнәдән тәкъдим итүләре әлбәттә ул сокландыра, ул күңелгә рәхәтлек бирә. Авылга мәдхия җырлаучы Мөхәммәд Мәгдиев, кыю каләмле Аяз Гыйләҗев, драматургия остасы Рабит Батулла, татар әдәбияты тарихының 7нче томы басылып чыкты. Әлеге китапны бүген Казанда тәкъдим иттеләр. Авторлар 90нчы еллардагы вазгыятьнең әдәбиятка нинди йогынты ясавын ачыкларга алына. Фәнни хезмәтләрне китапханә, мәктәп һәм югары уку йортларына тараталар. 7нче томда 1000 елдан артык тарих, тиздән 8нчесе дөнья күрәчәк. Бүгінгі күнде институтыбызның әдәбият білімі бүлігі татар әдәбият тарихының 8нче томын эшләү белән мәшгуль. Әлеге томлык ул 2000 елдан бүгінгі безгә кадәрге татар әдәбияты турындагы мәгълүматны үз иченә алачак. Алла бирсә, 2020 ел ахырына әлеге томлык укучыларыбыз кулына килеп ирешер дип уйлыйбыз. Алар теленең бөтен матурлыгын рәсем, шигырь, җыр аша җиткерә. Бүген Сәйдәш үзәгендә Казанның сынлы сәнгать, музыка һәм театр училищесы студентлары халыкара туган тел көне уңайыннан кичә оештырды. Тулырак Люциана Цфулина. Олы юлның
Татарстанның сузган егет музыка күлияты студенты. Халык җырын аның һәр сүзеннән төшенеп башкаргандагына тамашачы күңелен яулап була ди ул. Һәрбер җырны башкарыр алдыннан әйбәтләп укыйм, нәрсә турында сүзләр дип әйтим. Һәм матур кияша кешеләргә җиткерәм. Я памятник воздвиг себе нерукотворный. К нему не зарастет народная тропа. Театр училищесы студентлары Пушкин шигырьләрен рухланып сөйли. Алар сәхнәгә генә түгел, әдәбиятка чын мәгънәсендә гашыйк кешеләр. Поэзия белән илһамланып тамашачы күңелен яулыйлар. Именно в классике. Нәкъ менә классикада кеше үзен эзли һәм таба. Тел билгеле, хәзер үзгәргән, әмма тамашачы алдында чыгыш ясаганда инде онытылган күренешләр күз алдына килеп баса. Әлеге кичәдә бар нәрсә туган телне зурлауга багышланган. Сүзнең кадерен һәм тәмен белүчеләргә аерым хөрмәт һәм дан. Мәсәлән, рәсем сәнгате аша. Әлеге портретларда танылган язучылар һәм шагыйрьләр: Толстой, Тукай, Пушкин, Ахматова, Цветаева. Фешн исемендәге сынлы сәнгать училище студентларының бу диплом эшләре. Анда укучыларга гомумән рәсемнең үз теле бар дип саный. Бу яулар ярдәмендә рәссам кешенең әйтергә теләгән фикерен җиткерә дә инде. Чем полноценнее, чем интереснее, чем многозначный язык. Тел бойрак, матуррак булган сайын мәдәниятебез дә күп кырлырак. Моны сынлы сәнгать җыр, поэзия аша сизәбез һәм әлеге фикерне яшьләргә җиткергә тырышабыз. Телне мирас буларак киләчәк буңга нәкъ сәнгать юлы аша тапшыру да иң үтемле ысул икәнен дәлиллиләр бүген. Лейтенант Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Татар журналистикасының әтисе бүген Казанда университетның журналистика факультетына нигез салган Флорид Агзамовны искә алдылар. Журналистлар берлегендә аңа багышланган халыкара фәнни гамәли конференция узды. Агзамов укуларында укытучылар, студентлар, аның төрле еллардагы укучылары катнашты. Бүген дә университетта Флорид Әхмәт улы авторлыгында чыккан дәреслекләр буенча укыталар. Ул милли кадрлар әзерләүгә, татар журналистикасын фән буларак өйрәнүгә зур өлеш керткән шәхес. Татарстанның танылган журналистлары аның укучылары. Ул һәр вакыт һәрбер кешегә игътибарлы иде, һәрбер студентның язмышы белән кызыксынып торды. Минем заманында үзе эшкә юнәлтте, эшкә җибәрде, практик журналистикага үзе әйләндереп алып кайтарды инде университетка. Агзамов укулары милли журналистикада яңа күренешләр, аның әхлакый тәрбияви төшенчәсенә багышлана, фәнни эшләр татар, рус һәм инглиз телләрендә дә әзерләнгән. Бүген яңгыраган фәнни мәкаләләр аерым җыентык булып басылып чыгачак. Мәдәни код кемдә булачак? Россия шәһәрләре арасында җиңүчеләрне билгеләр өчен онлайн сораштыру бара. Проект калаларны ачык һавадагы музейга әйләндергә тиеш. Халык берәр төбәк өчен тавыш бирә ала. Финалга 6-сы узган. Әлеге исемлектә Татарстан да бар. Һәрбер төбәк үз проекты белән кызыклы. Конкурсның Россия мөмкинлекләр иле платформасы һәм Халык фронты уздыра. Тавыш бирү ВКонтакте сайтындагы рәсми төркемнәрдә 3 мартка кадәр үткәреләчәк. Дөнья күләм танылган милләттәшебез Казанда Италия музыкасы кичен тәкъдим итә. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты, опера җырчысы Илдар Габдразаков 3-нче тапкыр үз исемендәге халыкара фестиваль уздыра. Берничә шәһәрне үз эченә алган чара бүген Казан халкы һәм башкала кунакларын куандыра. Сәхнәдә Илдар Габдразаков үзе, ул бүген Джузеппе Верди иҗатындагы иң танылган арияләрне башкара. Моннан тыш тамашачылар алдында дөнья күләм билгеле опера җырчылары Лучано Ганчи, Сергей Кандалов, Анастасия Каратенко һәм Наталья Якимова чыгыш ясый. Оркестр белән атаклы дирижер Александр Садковский дәрәйтә. Казаннан соң Габдразаков фест Өфөдә Атилла операсы белән дәвам итәчәк. Февраль ахырында Верди гала концерты белән Мәскәүдә тәмамланачак. Ритмны сүзнең дөрес әйтелешен, җырны, көйне тоя белү бик тә мөһим. Үзебезнең тәҗрибәдән чыгып, шул сыйфатларны яшьләргә дә тапшырырга кирәк. Без эшләмәсәк, аны тагын кем башкарыр? Бу сәгатькә шундый яңалыклар иде. Безнең чыгарылыштан соң республикадан читтә яшәүче милләттәшләребезнең яңалыклары турында татарлар тапшыруында карагыз. Төркия, Казакстан, Томскидагы хәбәрләрне Инсаф Абдулла җиткерер. Яңа Гасыр каналында калыгыз. Әминисә, сезнең белән сау булашам һәм якынлашып килүче ватанны саклаучылар көне белән котлыйм. Безнең ТНБ кызлары бүген көне буе бәйрәм рухы бүләк итәргә тырышты һәм бу мизгелләрне сезнең белән уртаклашасыбыз килә. Он себя нашел.
Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе Венера Ганиева юбилей концертына чакыра. Легендар җырчы белән бер сәхнәдә аның популяр шәкертләре. 24 март, Казан, Пирамида концертлар залы. Ящикләве 6+. 29 февраля в 19:00 Москва. Элвин Грей. Впервые на площадке Крокус Сити Холл с большим сольным концертом. Билеты на сайте kassir.ru или по номеру 8 499 55 3055. Гүзәл затларыбызга багышланган затлы бәйрәм концерты. Катнашалар: Рөстәм Асаев, Ярамир, Илгиз Мөхетдинов, Руслан Сайфетдинов, Азат Каримов, Рөстәм Насибуллин, Илнар Миранов һәм башкалар. 4 март. Филармония. Невнимание и халатность, особенно во время отопительного сезона, может стать причиной серьезных взрывов, связанных с бытовым газом. Этого можно избежать, если вовремя проверить газовые приборы и оборудование, а также вентиляционную тягу. Если обнаружены неисправности или вы почувствовали запах газа, то обратитесь в экстренные службы по телефонам 04 104 112. В автоцентре «Марка» финальная распродажа автомобилей Nissan. Выгода до 350 тысяч рублей. Зимняя резина и 100 тысяч на сервис в подарок. Звоните 4 пятерки, 3 единицы. Страховая компания «Чулпан» поздравляет с праздником Днем Защитника Отечества. В канун праздника предлагаем мужчинам выгодную акцию «Подарок защитнику». Скидку на каско 23% с 17 по 23 февраля. Подробности на сайте компании и горячей линии. Стань первым обладателем обновленного Datsun. Только в феврале по старым ценам. Подробнее в автоцентре «Марка» по телефону 4 пятерки 3 семерки и на Чуйкова 54Б. Заманча представляет лучшие татарские концерты в Москве. 23 февраля Габдельфат Сафин, 8 марта Филюс Кагиров, 14 Данир Сабиров, 11 апреля Казань, 12 апреля Москва. Самый зажигательный концерт года — Музыкаль Сабантуй. Билеты на сайте заманча.ру. Галамарт шокирует ценами. 23 февраля пена для бритья Арко всего 1 рубль. Ждем вас за подарками в Галамарт. Ищу людей на ХХРУ. Набираем команду в новый магазин. Зарплата 2 раза в месяц, точный срок. У нас все просто. Созвонились, договорились, выходишь. Работа есть всегда. Бери и делай. Мы работаем на результаты, поэтому нужны профессионалы. По итогам выполнения плана премия. Я ищу тебя на ХХРУ. ХХРУ. Работа в твоем городе. Будь подвижным, энергичным с гелем «Активист». Двигайся легко, свободно с гелем «Активист». С гелем «Активист» в активную жизнь. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Күптәннән яңа аш бүлмәсе алырга телисезме? Сыйфатлы вакытында эшләнелгән сәүнә 20% ашламалы аш бүлмәсе кирәк булса, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Төгәлрәк мәгълүмат danilsuzakmaster.rf сайтында. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта аз бутлы һава, 2 градуска кадәр суык. Республикабызда шимбә иртәсе кояшлы һәм аз явым-төшемле булачак. Төньяк чыгышта уртача температура 0 градус. Татарстанның төньягы Менделеевскта бераз кар явачак, -1 градус. Алда көннәрдә явым-төшемнәр арта, җил көчәя, ди фаразлы синоптиклар. Төньяк көнбатыш Орчак, Укмара, Балтачта һава шартлары уңай саклана, көньяктан талгын җил. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә явым-төшемнәр көтелми, температура -2 градуска кадәр. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта аз болытлы һава, температура шулай ук минус саклана. Март җитәргә беренче көн генә калып бара. Яз сулышын бездә тоеп яшик. Доктор Осизераль Шилтер медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунлар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Доктор Оста умыртка баганасының һәм буыннарның иң куркыныч авыруларын дәвалаган кебек башка бер кайда да дәваламыйлар. Протезларны һәм хирург скальпелен алыштырырлык акыллы машиналар авыртуны онытырга булыша. Акыллы роботлар сколиоз, бүсер, невралгия, артроз кебек авыруларны дәвалыйлар. Авырту синдромы беренче дәвалау процедурасыннан соң ук юкка чыга. Авырту әйләнеп кайтмасын өчен мускуллар, буыннар һәм сеңерләр чыныктырыла. Алдынгы технологиялар бар тик доктор Оста гына. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77.
Һава торышы чыгарылышның спонсоры Фармте клиникасы. Европа стандартлары буенча Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Казандагы телефон 292 66 77. Казанда аз булытлы һава көтелә. Температура уртача 0 градус. Көньяктан талгын җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 764 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 90%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар. Күңелле яллар сезгә. Сау булыгыз.